Salqın şişmelerge qaytam əli. Salqın şişme mini sağınğan. Yüreğimden ige ut yanmasan. Məhəbbətim şunda qabanğan. Sızlıb qana dağlar adı qanşaqda. Akış qavrıylar alabular. Salqın şişme suan birsem de yanğan yüreğime yal bular. Salqın şişme suan birsem de yanğan yüreğime yal bular. Қаз белән татарның тормыш юлы һәр вакыт бергә үрелеп барган һәм аларны бер-берсеннән аерып карау мөмкин түгел. Безнең татар халкы тарихында каз, ана каз бик мөһим роль уйнаган. Горур, керек вакытта усал, үз-үзе, гаиләсе, Тоқымы өчен нык тора белердәй көчле хатын-кыз образы. Халкыбызда каз гомергә бик дәрәҗәле, затлы кош булган. Ата-бабаларыбыз иҗатында каз образы яш очрый. Һәм күп очракта ул изге кош буларак сурәтләнә. Каз татар халкы белән бергә үсеш алган. Аның белән янәшә барган зур символ. Бүген гомумән безнең бәйрәм көн һәм йомгаклау көне. Бөтен дөнья татар конгрессы бөтен регионнар ишендә безнең каз өмәсе дигән фестиваль игълан итте. Бу каз өмәсе дигән фестиваль бөтенегезгә нигезләмә итеп өләшенде. Һәм аның ишендә безнең 7 номинация буенча бәйгеләр таратылды. Шушы бәйгеләр буенча біз эшләдек. Сезнең белән 2 ай барды һәм шынлыкта безгә нигезләмәләр нигезендә 200-дән артык бәйгегә катнашучылар килде. Инде аларның саны ул каз өмәләренә һәм бергәләп эшләүче оешмаларның саны 1000-дән артык кеше килеп чыкты. Һәм менә без бүген каз өмәсе фестивален йомгаклауда. Безнең ниятебез аның фестиваль өлешен Мөслим районында, инде бәйрәм казларын сату өлеше Чаллыда булырга тиеш иде. Менә без инде сезнең белән бүгенге көндә нинди вазгыятьтә яшәгәнебезне беләбез. Шуңа күрә инде безнең бәйгене йомгаклауны конгресс бинасында үткәрергә булдык. Ни өчен Мөслимдә үткәрергә карар кылган фестивальне? Мөслим инде каз асрау буенча районның бренд дәрәҗәсенә меңгерелгән район булып тора. Бүгенге көндә анда инде безнең
12 бик күпләп каза сораучылар, инде семьяларында, үзләренең гаиләләрендә 100-500гә якын каза сораулар бик күп. Авылларда бик күп кешеләр каз асрау белән шөгыльләнә. Күрәсезме, татар халкында каз өмәсе аның генында ята. Ул аны байыта, ул аңа кирәк, ул аның белән яши. Менә без бик күп регионнардан килгән безнең видеоязмалар бар. Килгән видеоязманы сезгә тәкъдим итәбез. Дөрестән дә күп милләтле районда үз телеңне, гореф-гадәтләрен саклау җиңел түгелдер. Нинди генә чорлар һәм еллар булмасын, борынгы тәтештә андый авыллар бар әле. Без бу йолаларны күптән үткәрергә теләгән идек инде. Менә Келәш авылы бөтен йолаларны үткәрә торган төп безнең Тәтеш районының авылы Келәш. Шуңа күрә без бүген казымәсендә шушы Келәш авылында үткәрергә теләдек. Келәштәге бүгенге йола бәйрәме авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре Гөлчәчәк һәм Рәшит Галимовлар да уза. Гаилә ел саен берничә дистә каз үстерә. Гел әйтәм инде ана, әгәр шулай эме үткәрмәсәк, каз үстерүнең нинди кызыгы бар диде. Менә бер бәйрәм бит инде күңелле, Аллага шөкер. Йорт хуҗасы Рәшит белдергәнчә, каз үстерүнең әллә ни сыры юк. Көре матур булып үссен өчен яхшы ашатырга гына кирәк. Тәмдә матур иттереп ите әйбәт булсын өчен инде аны икмәк ашатырга кирәк иде. Бездә икмәк Бодай ашатабыз, пешереп ашатабыз, бүртеп ашатабыз. Рәшит кызларга каз йылкыр өчен бакчадагы теплицаны җайлаган. Тышта көзге яңгыр сибәләп торса да, монда кырда якты да. Ne bu kanapta 12 kavri bulurga tiyet. Şundan bundan kesip alırız. 12'ni sarığa şimdi bunu Türkiye. Теплицада урын каз йылкучыларга гына түгел, гармун тотып җырлап торучы егетләргә дә табылган. Менә беренче казлар әзер. Йорт хуҗасы Рәшит әле суынырга да өлгермәгән беренче түшкәләрне сабан туйга дип аны каклап кую серләре белән дә уртаклашты. Яңа суылган казны тоз алып, эшләп тыштап әкрен генә тоз белән эшкә чыгарабыз. Менә хәзер эшенә инде тозны башак белән буталаган шуны тутырып куябыз. Хәзер казны матур гына иттереп кәгазьгә төрәбез. Менә без шулай бәйләп бетердек, менә булай иттереп элеп куясыз. Аннары берәр ай узгач, менә бу ягыннан әйләндереп белергә кирәк. Моннан да нәрсә инде берәр, аннары моннан беләсең. Кунакка барганда бу ягыннан барасың да китәсең кунакка. Каз каклауның да үз хикмәтләре бар икән. Менә монда килгәч мин үземә тагын бер ачыш ясадым. Бездә казны тоз белән тутырып каклыйлар. Монда борчак та салалар. Менә бу борчак белән каклау дөресрәк килеп чыгадыр. Чөнки каз кирәк кадәр генә тоз алырга тиеш. Шул арада хуҗабикә бу яклардагы йола буенча каз боткасын да өлгертте. Безнең каз мәсенең иң кадерле, иң дә әйбәт сые ул каз боткасы. Казны түшкәсе белән, әнә ул үзе каза киреп бара, түшкәсе белән салып пешерәбез дә, һәм шуның шулпасында менә дөгедән яки тар ярмасыннан ботка пешерәбез, һәм аңа казның майын иретеп салабыз. Зур якта әмәгә килүче кызлар каз ите белән ботка ашаса, күрше бүлмәдә Луиза балаларга каз канатыннан таба майлагыч ясарга өйрәтә. Безнең якларда таба майлагычта дигәч дип әйтәләр. Сез беләсез инде каз бәйрәмендә кыймак пешерәләр әйме? Менә демәк бу иң кирәкле әйбер инде. Әйдәгез ничек ясыйбыз? Иң беренче менә безгә кергән кавыйларны матур иттереп, менә шушны бер 5 см калдырып, матур иттереп сыдырабыз җанын. Менә шушындай әйбер чыга. Шуларны күп иттереп, букет кебек җыябыз. Kaz kavriyinan yasagan Dügəs digənlərsə var Ul bik nəfisəm yumşaq Kıymak bitin maylağan. Каз боткасы һәм бәлеш ашап алгач, өмәчеләр 3-4 килолы казларны Каш чишмәсенә юарга алып китте. Гомердә дә уйламагайдым, тәтеҗакларына килеп казлар йолкып йөрмен дип, күп регионнарда булды. Пенза, Самар якларында, Чуваш якларында булдык. Йыланың нигезендә бер нәрсә булса да, һәрбер регионда үзенчәлекләр бар икән. Юлда барганда да балалар һәм яшүсмер кызлар күрсен һәм ишетсен дип, Гөлчәчәк бу йыланың бөтен үзенчәлекләрен сөйләп барды. Баксаң, каз бар җирдә дә брук булса да, һәр төбәкнең үзенчәлекләре дә бар икән. Bütün җирдә дә каз өмәләре бара.
biraz инде ул казымәсе әзрәк кимеп торды да кире башланды ул гореф гадәтләрне кайтару. Һәм шунысы кызык. Төрле җирдә күпмедер үзгәрешләр дә бар. Мәсәлән, без бүген Тәтеш районы Келәш авылында. Анда каз боткасы чыгардылар. Бик кызык бит. Каз боткасы. Мәсәлән, мин Актаныш районыннан үзем аның ичендә минем ишеткәнем юк иде каз боткасын. Һәм бездә ул каз бәлеше һәм шул акта каз кыймагы, каз тәбикмәге бар. Орынбур ягыннан кайттык, ул якларда безнең мәсәлән пешергәннәр каз бәлеше. Каз бәлешендә анда башы, аягы, бүтәкәләре шундый гаҗәеп һәм шулпары бәлеш ул. Ул гаҗәеп тәмле. Казымәсе кайда, ничек кенә усса да, ул дус туганнарны, тирә күршеләрне бергә җыя, үзара якынайта торган йола булып тора. Аның менә бу үзенчәлеге һәр кайда да үзгәрешсез булып кала. Тәтеш районыннан Рамис Сафин, татарлар. Хәзер сүзне Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бүтән дөнья татар конгрессының милли шура рәисе, җитәкчебез Шейх Разиев Васил Габдулгаяз улына бирәбез. Рәхим итегез. Рәхмәт бик зур. Хәерле көннәр. Кәйфләр ничек иртүк? Менә без беренче тапкыр Казымәсе фестивален Бүтән дөнья татар конгрессында шундый зурлап, бүтән өлкәләрдә, авылларда, шәһәрләрдә үткәргә ниятләнеп, бик матур гына әзерлекләр алып бардык. Аңа килеп тә җиткәнек инде, ләкин пандемия булгачтан безнең өчен иң беренче безнең милләттәшләр, җитәкчеләр актив һәр вакытта исән сау булып, үзләре генә түгел, якыннары, туганнары, авылдашлары бу авыр чакларны үтәргә кирәк дип, шуңа күрә без инде онлайнга күчтек. Шуңа күрә ул тормыш нигезендә инде 2 еллап эшлибез. Шуңа күрә әле күпме булыр, Аллаһ үзе генә беләдер. Шуңа күрә минем иң беренче әйткән сүзем инде саклап, исән сау булып, чөнки сез, без барыбыз да милләттәшләргә кирәк, һәм инде менә шулай алда да эшләргә язсын. Казымәсе дигәндә, менә без башкалабыз Казанда җыелдык. Бу Казанның Казанга исем бирү версиясын нишләптер ныклап ишеткән юк. Без бит инде Казан дип бездә менә шулай дип килеп чыккан, ләкин бер легендалар нигезендә Казан ул Казанасы дигән сүздән дә килеп чыккан дип әйтәләр. Шуңа күрә, әгәр дә инде хактан да бу версия булса, без Казымәсенә кирип китәбез икән, безнең тарихчыларга шундый бурычкырга кирәк, хактан да ныклап казып, аңлап бетерергә кирәк, чөнки Казның тарихы әле безнең эрага хәтле башланып киткән. Шуңа күрә Казаныбызга 1000 ел булса да, монда татарлар яшәгән, шуңа күрә казлар булгандыр, бәлки хактан да Казанның Казан булып чыгуы Казанасыннан чыккандыр. Чөнки инде без авылда үссәк тә, бу тәҗрибәдә үссәк тә бик белеп торабыз. Казның татар милләт өчен бик мөһим икәнен. Хактан да без инде бүтән елларда үткәрсәк тә, аны без менә быел гына башладык та, шуңа күрә вау дип түгел, без аны ел сайын үткәрәбез. Менә безнең тапшыруларны карасак, көндәлек тормышта ноябрь башларында бүтән авылларда каз суя башлыйлар. Әле менә бүген карда явырга маташа, ул бит инде авылларда казны бәләкәй генә кыш вакытына кертеп, кар өстендә тотып, ул тиз генә шушы вакытта бер 10 көн эчендә маҗия да бүтән авылдашлар, туганнарын чакырып казымәсе башлана. Шуңа күрә каз тоту безнең һәр вакытта да гореф гадәттә булган. Инде соңгы 30 елларда дип әйтергә була, безнең инде эшмәкәрләр китә башлагачтан кайбер авылдашлар инде үзләре казаша чыгарып түгел, бәпкә сатып алып, безнең якларда күберенчә ул венгерский казлар, инде венгер казлары, алар уртача 8 килограммда 800 грамм килеп чыгалар. Бар Ростов казлары, алар инде 5 килога хәтле барып җитә, 6 килога хәтле барып җитә. Шуңа күрә кемнең нинди теләге бар, андый мөмкинлекләр бар. Һәм инде безнең өчен, татарлар өчен, менә Татарстанда кайбер гаиләләргә, кайбер эшмәкәрләргә бу төп табышка да әйләнә башлады. Менә фермер эшмәкәрләр дигәндә алар хактан да күпләп алалар, ләкин безнең кайбер районда авылдашлар 1000 бәпкә салып атып, үстереп, аны саталар һәм бик матур гына табышка кирәләр, чөнки казны бүләк итү, яңа елга әзерләнү, туйга алып барулар барсы да ит дигәндә шул ягыннан чыга. Менә хактан да без башлап җибәрдек һәм инде мин ныклап әйтә алам, 1-2 ел эчендә бу каз фестивален без ныклап күтәреп, хактан да дөнья күләмендә, Россия күләмендә һәрбер өлкәгә, авылларга барып җитеп, моны хактан да каз аша үзебезнең татарлыкны, үзебезнең гореф гадәтләрне ныклап күтәрәбез.
Шуңа күрә менә инде әле бу беренче онлайн булгачтан без инде менә шушы форматта гына һәм шушы номинацияларда гына үткәрсәк тә, киләсе елга мин инде моны күбрәк күрәм. Ни өчен дигәндә, менә каз өмәсе ул бит инде теге бер көн, бер атна, 10 көн үтә торган зур гаилә өчен, авылдашлар өчен зур бәйрәм була да, аннары нәрсә? Ни өчен татар тормышында каз безнең өчен бик мөһим. Шуңа күрә каз номинациялар дигәндә, мин инде бүтән якка да кирип китер идем. Менә без һәр вакытта да җырлыйбыз. Монда да башлап җибәрдек, шуңа күрә казларыбыз турында нинди җырлар бар, әйме? Бүген язалар моны, артистларны чакырып, менә шушы бүтән булган каз турындагы шигырьләрне, җырларны җипләп, аларга бер номинация булып, алай чыгара кирәк. Чөнки әгәр дә инде без каз өмәсе булганда, каз бәбкәсе куып йөргәндә, саклап утырганда, өйдә дә аның турында җырламасак, каз өмәсе турында гына сөйләсәк, ул дөрес булмый. Шуңа күрә менә безнең инде бер номинация кирәк, каз турындагы җырлар һәм шигырьләр дигәндә. Икенчедән без әйтәбез инде менә казлар үсте, аларны суйдык, ул ризык кайлана, әйме? Ризык кайланганда без һәр вакытта да әйтәбез инде ул кокланган каз турында. Менә бит инде испаннарның, португалларның теге якта бар, бикон турында, әйме, бик матур. Безнең менә ныклап, тәмле итеп кокланган казларны без бүтән милләт кешеләренә биргән вакытта, алар аңламыйлар моның каз икәнен. Алар әйтәләр, шулай казны ясап була микән дип, иң беренче уйлыйлар шушка турында, шушка бутыннан пешерелгән менә бу дип. Юк, мен әйтәм, каз карагыз әле, карагыз дип. Чөнки хактан да менә һәрбер өйдә казны, бер казны күбесенчә я ике казны, әгәр дә туйлар булмаса, һәр вакытта да сабан туйга коклап куйганнар, һәм инде ул менә без бәләкәй чагында сабан туйны көтеп тора идек, чөнки өстәлдә безнең коклаган каз килеп чыга торган. Шуңа күрә аны әниләр, әбиләр һәр вакытта да ясыйлар идек. Шуңа күрә менә кокланган казлар дигәндә, аннары бит инде ул һәр вакытта да парлы казлар. Шуңа күрә менә милли ризыктан дигәндә без казлар белән пешерә торган үзебезнең ашларыбызны күтәреп, ул ашлар эшләү буенча бер номинация әйләндергә тиеш. Менә инде икенче номинация килеп чыга. Юнәлеш дип әйтәбез инде. Шул ук вакытта менә хәзер яңа ел җитә. Күп кенә дусларыбыз, монда милләттәшләр турында гына түгел, бүтән милләт кешеләр дә яңа елга каз әзерләр, әйме? Кем кара быдгай сала, кемдер алма сала, бүтәннәр төрле рецептлар белән бездә дә бар ул, безнең гаиләдә дә бар, сездә дә бар. Яңа елга без һәр вакытта да каз әзерләп куеп, аны инде духовкада я печтә пешереп, һәр вакытта да чыгарабыз. Шуңа күрә менә безнең номинация килеп чыга, каздан нинди безнең гореф-гадәтләр нигезендә милли ашлар ясап була. Ашта буламы ул, бәлештә буламы, кокланган буламы, бүтән нәрсә. Шуңа күрә аш буенча безгә бер номинация кирәк. Менә номинация дигәндә Кадыр Рәисовна әйтте, монда эфирда булды, бездә инде коймак дип, татар халкы өчен ул тәбикмәк. Biz һәр вакытта да аны көтеп торганы каз сойган вакытта, чөнки тәбикмәкне аны ясап була каз майы белән генә. Шуңа күрә менә инде оладьи дибез, блины дибез, бысы дибез. Менә хактан да менә бу милли ашлар, ризыклар янында менә казның кокланган каз белән бер дәрәҗәдә без тәбикмәк ясый башлыйбыз, яшарга кирәк. Әгәр дә инде безнең күп кенә ярмаркалар вакытында чыгалар, коймак, блины, бысы дип саталар. Әгәр дә инде без милли ресторан, кухнялар үзебез чыкканда менә тәбикмәкне пешерергә өйрәнеп бетереп әйтәбез икән, аннан да тәмле ризык менә шушы камыр белән табада пешкәннән берәйбер дә юк. Аның калынлыгы да бар, майы да бар, ашагачтан каранга да ята. Шуңа күрә бүтән нәрсәләр бар. Шуңа күрә менә без бүтән булган аларны җипләп номинация куярга кирәкбез. Һәм әйтәбез инде каз дигәндә каз канаты, каз мамыгы. Монда инде беренчесендә әле үрдәктә дип язылган, без үрдәктә тотабыз инде. Ләкин үрдәкне карап бетерә кирәк, аларны бергә кушып булмый. Әгәр дә инде гореф-гадәткә кирип киткәндә парлы мендәр. Менә һәр вакытта да безнең әниләр кызлары тугачтан әкренләп кенә шыкыртатып тутырып, шундый зур итеп мендәрләрне ясап куялар. 2 мендәр ул инде кызымның туена дип әзерләнә. Әле кияүгә чыккачтан ул кыз ул мендәрләрне сүтеп бер 5-6 мендәр ясап куя. Чөнки бысын ныклап тутырылган була. Шуңа күрә кайбер гаиләләрдә кызлар булганда әниләр казны күбәйтеп тоталар. Шушы никахка кызыма дип, кызларыма дип, менә шушы мендәр аны сатып алып булмый, аның мәгънәсе юк сатып, әни әзерләргә тиеш.
Шуңа күрә без никахка кирип китәбез икән инде, менә вакыттан да безнең мендәрләр. Мендәр дигәндә бит аның тышкы ягы да бар. Без һәр вакыттан да шигеп, бөтен нәрсәне шуңа күрә без инде номинация ясый алабыз, каз каурыйннан яки юныннан нәрсәләр эшлибез, менә шу мендәр темаларына кирип китәләбез. Бүген көндә ул әйбер юк инде. Аның өчен мин теге шатланып әйтәм, чөнки ул каз түшәкләре безнең салкынлыктан иде. Газ бөтен илләрдә йылы. Әгәр дә хәтерләсәгез, яшь вакытта безнең әниләр, әбиләр каз түшәгендә ятты. Сузылып ятасың, анда гүл ямылып, шундай җылы була торганы, хәзер түшәкләр юк инде. Шуңа күрә аңа кайтуның файдасы бар микән, юк микән, ансында карарга кирәк. Менә именно каз мамыгыннан ясалган безнең мендәрләр. Алар безнең кызларга кияүгә чыкканда безнең гореф гадәт нигезендә бүләк ителгән. Аннары шул ук бүләк ителгән дигәндә кызны без һәр вакытта да мендәргә бастырып өйгә керткәнбез. Кызыбыз, киленебез җиңел аягын белән кер дип, менә безгә шушы каз аша үзебезнең бүтән булган гореф гадәтләрне күтәргә кирәк. Шуңа күрә менә без инде ел буенда, әгәр дә безнең кызларыбыз кияүгә чыга икән, шуңа күрә номинация булырга тиеш. Менә кызның ничек төшүе нигезендә анда беренчедән кирәк парлы мендәр булырга тиеш. Икенчедән кыз аягы белән мендәргә басып кирергә тиеш бу фатирга, һәм туйда һәр вакытта да булырга тиеш парлы каз. Менә әгәр дә эш әйберне без бергә җыеп, үзебезнең кызларыбызга, егетләребезгә, әти-әниләр менә шу каз өмәшә барып җитә алабыз икән, без хактан да кайбер онытылып бара торган гореф гадәтләрне әйләндереп кайтабыз. Килен төшү ул икенче яктарак булса да, ләкин мендәрләр белән бәйле булгачтан ул булырга тиеш. Киленнәрне аны шушы мендәргә бастырып, авылда да, шәһәрдә дә, бүтән җирдә андый гореф гадәт бар. Шуңа күрә инде авылда үз мәгънәсе, шәһәрдә үз мәгънәсе бар, ләкин менә шулар аша әгәр дә без инде аларны да күрсәтә белсәк, бик матур чыга. Аннары бит инде безнең теге туйны алып балучылар бар. Әгәр дә казны бүлүгә күчсәң, аның үз гореф гадәте дә бар. Чөнки әти-әниләр менә парлы булсын дип чыгарып, казларны күрсәтәләр. Ул һәр вакытта да туйга бирелгән иң зур бүләкләрнең берсе дип саналган һәм аның теге мәгънәсе дә бик көчле булган. Шуңа күрә менә бу бүтән әйберләрне инде әгәр дә без номинациялар белән карасак, кактан да менә бер караганда казны үстерү, сую һәм аны инде менә шулай күмәкләп каз өмәсе үткәрү, ул безнең татар белән бүтән гореф гадәтләргә, көндәлек тормышка 365 көнлек эшли торган гореф гадәтне, татарны, милләтне саклап торучы зур бәйгегә, зур фестивальгә әйләнә. Һәм аны инде без менә быел үткәргәннән соң, казымалар үткәннән соң, әйтик инде 1 декабрьдәме, ноябрь азагындамы, октябрь азагында, декабрь башындамы, без аны игълан итәргә тиешбез 2нче елга менә шушы номинациялар белән. Чөнки әгәр дә безнең январьда, декабрьдә, февральдә кызларыбыз кияүгә чыга башлыйлар икән, дәвам итәләр икән, менә бу безнең бүген телевизорлар, социаль челтәрләр күрсәткән видеороликларны күреп әйтергә тиешләр. Карагыз әле, мин 2нче елга бу бәйгедә инде катнаша алам, яшь килен булып та дип. Шуңа күрә менә аларга соңыннан гына түгел, атна-10 көн генә әйдәгез каз. Ул ел үтү белән 2нче елны игълан итеп, менә шу вакытта шулай була дип әйтергә кирәк. Вактан да безнең өчен бик мөһим каз өмәсе ничек кенә булса да, ул инде авыл җирендә. Авыл җирендә Мөслим районы Кыдырәлисен юкка гына әйтмәде, без сайлап алдык дип. Вактан да без анда быел федераль авыл сабанты үткәрдек, бик матур урыннары бар, елгасы бик матур, халкы бик күркем, кунакчыл. Аннары инде безнең төп эшмәкәребез дә ул яктан казлар белән эшләүче. Шуңа күрә безнең бүтән уңай яклар шунда тудырылган. Шуңа күрә инде без елга бер тапкыр, бер атнага дип әйтергә, 4-5 көнгә шушындый зур меңләп халык җыеп, шушы каз өмәсенә катнашуларны җыя алабыз. Аннары инде теге бүгенге көндә ул бик модный сүз инде, этный туризм дигәндә, пандемия киткәчтән менә шушы каз өмәсенә без аны күрсәтер өчен, карар өчен меңләп, йөзәр меңләп халык, бүтән милләт кешеләрен җыя алабыз. Чөнки аның теге шушылай халык үзенең гореф гадәтләрен казасан, каз аша күрсәтә белүе бүтән халыкка кызыксынлык утачак. Шуңа күрә менә хактан да бу төпле ниятле эш.
hem indi ana qoz ümesi dip atasak da ol mene tağında belenip gitem. Eğer de indi biz mene bugünkü söyleşuden soň fikirler alışıp sizning təqdimlərini jeyip mene bu nominatsiyalar bilen yasasak, halktan da aytam 2 yıl içinde bu zur dünya ko'lamidagi ko'pgina turistlarni chaqirtirgan beygige, festivalga aylanacak. Ansı bir. İkincisi, işmekarlık degende, halktan da bitinde bir qaraganda qoz o'stiruv zo'r baxt, ikkinchi qaraganda ol tobush topilirga tegish. Shunga ko'ra biz endi agarda mana shu festivalga ikkinchi yilga kirib ketganda, Shola shahrida zo'r plashadkalar yasab, 7 million oldik xalq. Qozonimizda bor, bulaytirga bular. Ham biz endi mana shu yangi yildan shu festivalni davom etib, ko'pgina kishilarga qozlarni taqdim eta olamiz ekan, sotuv tresinde, so'yilganında, qoqlanganında, qizdirilganında, ishkilari bilan da, mamuk bilan da, yurgan bilan da bütün narsada bo'lsa, biz endi bek shod bo'lurmiz, chunki u vaqtda bizning millatdoshlar avullarda oilalar bo'lib qoz olsa, agarda ular ishmakarlar bo'lsa, biz ularga mana shu beyga o'sha qozlarini sotib berib, bütün kishiga tobush olarga da mumkinlik beramiz. Agarda endi bizning xalqdan da oilalarimiz sıyır, sariqqina tugul, tovuqqina tugul, qoz tutib, ani kishilar sotib olib, bizning millatdoshlar tobush toba olar ekan, biz endi aytalamiz, mana bu bizning e'lon etilgan beygi o'z turmushida, urf-odatlarda saqlab qolirga, yoshlarga, birigada kim onda ishini kirayotgan, anga tobushda yasarga bera olamiz. Shunga ko'ra men mana bu birinchi festivalga bek shodman. Ham endi shunday formatda bo'lsa da men har birimizni salomlayman. Ham endi tag'in aytasim kelar, mana bu baygilar o'tgandan so'ng o'tirib, mana bütün bo'lgan aytgan so'zlarni tag'in bir qat qarab, biz endi ikkinchi festivalni e'lon etirga tegishmiz, vaqtlari bilan, nominatsiyalar bilan, qo'sha ana kun sayin jiyib totirliq bo'lsin. So'ngan tugul, chunki bugun qiziqsinu tudiramiz ekan, u bugundan boshlanadi. Har bir kishiga borib ishlarga kerak. Shunga ko'ra Shinko'dan bek zo'r rahmat. Barimizga da sog'lik, salomatlik. Ham endi millat ishida deganda biz aytamiz, Tatar xalqi uchun ol Qashqart orasında qoz, mol orasında ot, her vaqtda da shuni ot deganda da yo'qtangina bit bizdagina yer kishini ot deb aytalar. Agarda ot ol har vaqtda da kun tun ishlab nindigina qo'ydan olib borsalar da, mana Tatarlarda yer kishini har vaqtda da ot deb aytalar. Ol ot bo'lib jigilarga tegish. Shunga ko'ra oila baxtli bo'lsin deb, ata-onalarga rahmatli bo'lib o'zimiz beramiz deb bolalar deb, mana shunga ko'ra agarda o'zimizning urf-odatlarimiz shu o'zimizning bilan yaqinda bo'luvchi qashqirtlar ham hayvonlar aşağıda millatlikni olg'a olib boramiz ekan, ularni o'zimizning qizlarimizga, bolalarimizga davom ettirib bera olamiz ekan, o'shanda endi bizning ish ishlangan. Bek rahmat. Бик зур рәхмәт, Васил Абдулгазович. Шындап та һәр беребез менә безнең битәр зумашада бара. Күпме халык тыңлый бу әйберләрне безнең. Киләсе елга безнең тагы да күтәрелеп китәр дигән өметтә. Һәм хәзер инде күрәсез бик матур өлешенә, бүләкләү өлешенә күчәбез. Ә инде менә бүләкләрне дә бик нык уйландык. Bütün Dünya Tatar Kongressында җитәкчелек белән нәрсә алырга, шынап та һәр берегезнең менә шушы qoz имәләре вакытында qozларны пешерү, шул һәр бер кешегә кирәкле әйбергә омтылдык һәм шул вакытта күрәсез Кукмарадан без китертик шундый савытлар сезгә. Үзегез кайткач күрәсез. Хәзер инде урыннарга күчәбез. Беренче номинация буенча, бу номинация безнең qoz имәләренә багышланган видеоматериаллар, шигырь һәм җырлар, бию һәм сәхнәләштерелгән композициялар иде. Иң күп безнең бәйгегә килгән эшләр шушы номинацияда. Бик күп алар, 100дән артык. Һәм без 3нче урыннан башлап китәбез. 3нче урынны Гадина Фәймә Гариф кызына бирәбез, Аксубай районыннан. Ул шигырь язу буенча бик матур үзенең шигырьләрен алып килде безгә. Üçüncü урын
Латипова Гөлфәрия Миннегали кызына Ульян өлкәсе, Сингили районы. Менә аның эшчәнлеге нәрсәдән гыйбарәт? Ул 20нче гасырда төшерелгән каз өмәсен, әниләре каз өмәсендә утыра. Шуның видеосын да җибәрелгән. Бик күп җыелмалар килде алардан. Рәхмәт, бик зур. 3нче урыныбыз Габдылхакова Сәлимә Зиннәт кызына, Балташ районы. Шигырьләр язу буенча бик матур шигырьләре. Без аны үзебезнең татарлар газетасында бастырып чыгарачакбыз. 2нче урын бирелде. Газижанова Гөлнур Вакиф кызы, Саба районы. Киек казлар, кая очасыз сез? Кай тарафта туптар юлыгыз? Кай тарафта көтәр языгыгыз? Кай тарафта yüzer суыгыз? Саба районы килеп җитмәде. Фасхиева Альбина Анатолий кызы, Балташ районы. Менә безнең Альбинабыз яшь кенә. Яшь кенә кызыбыз. Аннан бик матур итеп, менә башкаларыбыз да ишетсен, бик матур итеп алар каз өмәсе үткәреп, шишмәләрдә юып, аннан соң мишләр ягып, бәлешләрен шунда шушы яшь кызлар эшли барсында. Үрнәк бит. 2нче урын бирелде. Беренчесе Нәбиуллина Луиза Тимерхан кызы. Сез күрдегез аның. Менә ул үзе мөнәҗәтне чыгарган. Үзе җырлап бирде. Ул бүген монда 75 яшьтә ул. Шуңа күрә өлкән яшьтәгеләрне 2 кешене без монда китертмәдек. Шуңа күрә менә безнең төп каз өмәсе үткәргән шушы авылның ак калфак җитәкчесе ул. Келәш авылыннан. Беренче урыныбыз Ибрахимов Булат Хаким улына. Татарстанның, безнең Казан шәһәре, Булатны монда чакырабыз, язучылар союзы әгъзасы. Һәм шул кадәр матур шигырен ул бүген безгә җиткерер дип уйлыйм үзе. Әйе. Әйе. Хәзер үк, әйе. Мин тотып торам. Су юлына бара торган сукмакка кыз балалар куас канаты тарата. Мулдан булсын яңа елда малыгыз. Суга юлны югалтмасын казыгыз. Эх, өмәсе, өмәләре туй кадәр. Койдан килгән бу тырышлык шул кадәр. Кызлар аскан киянтәгә казларын, шиттән күзли батыр егет тиң ярын. Каз кыймагы, каз быткасы пешәдер, каз шулпасы, каз бәлеше көтәдер. Уңган килен күзләп йөри әниләр, бу тормышта тырыш кыз алтын диләр. Канат сатам, аласыңмы? Ал инде. Һөнәреңне бер күрсәтеп кал инде. Эх, өмәсе, матурдасың шул кадәр. Каз өмәсе, татарларда туй кадәр. Рәхмәт. Икенче номинация безнең каз үрдәктән пешерелгән татар халык ашлары. Менә бу өлештә дә безнең бу номинациялар бик күп эшләр килде. Һәм шулардан biz билгеләп үттек. Менә 2-3нче урын, 3-3нче урын, 2-2нче урын, 1-1нче урын. 3нче урыннан башлыйбыз. Латипова Гөлнара, Мөслим политехник техникумы, Мөслим районы. Әйдәгез. Кыймалы тәрәмәчләре, бәлеш кысты буйлары, телләреңне йотарлык шул, эх татарның сыйлары. Хайруллина Гөлшат Митхәт кызы, Самар өлкәсе Пахвистин районы Гали авылыннан килде ул безнең. Әйдәгез, рәхим итегез. Ул безнең куйка, шул кадәр тәмле куйка пешереп җибәрде безнең. Безнең кыйкабыз әзер. Әзер кыйканы бүлеп, кисеп,
горчица, я крен соуслар белән авыз итәбез. Икенче урын. Имашева Лилия Ринат кызы, Оренбург өлкәсе Саракташ районы. Менә Лилияның бөтенебез дә ишетеп калыйк. Лилия шул кадәр тәмле итеп пешерә, һәм шул вакытта түбәтәй кигән малаенда утыра. Шул пешкән әйберләр белән өстәлен дә әзерләде. Тәмле исләре чыкты. Хәзер аз гына бәлешне йомшартыр өчен берничә минутка каплап тотабыз. Бәлешебез әзер. Хәзер инде кисеп, тәмләп карыйбыз. Икенче урын Нурдинова Флүрә Миннемөхәммәд кызы, Башкортстанның Туймазы районы. Башкортстанның Туймазы районы. Төмәнәктән. Менә пишне ягып, пишен, элекке пишне. Шул кадәр паркоз әзерләй. Ул инде никах ашына паркоз әзерләде, һәм шул ук вакытта казарны әзерләгән вакытта менә нәк Васил Габдулгаев сөйләде бит. Безнең каз тәбикмәгә пешерде. Шул утын ягып, шул кадәр итеп, менә аны видеодан карыйсың, ашысы килеп тора. Ул үзебезнеке. Беренче урын. Менә безнең Мөслим районында Башировлар гаиләсе крестьян фермер хуҗалыгы бар. Менә аларда әзерләнгән. Ул ике төрле аш әзерли безгә, казлар белән. Ул гаҗәеп. Менә шуңа күрә аларның беренче урын Башировлар крестьян фермер хуҗалыгы. Чыгыгыз. Рәхмәт сезгә. Без Башировлар гаиләсе. Инде кошчылык тармагы буенча без 2015 елдан бирле шөгыльләнәбез. Шушы ел дәврендә без инде бик күп каз, бик күп бройлер чебиләр үстердек. Бүген сезнең белән татар халкының милли ризыгы, ут да булса тузлы каз, какланган каз ясау серләре белән таныштырып китәсем килә. Өченче номинация каз үрдәк мамыгыннан ястык мендәрләр тутыру, матур итеп шигелеш белән тәэмин итү. Менә шушы номинация буенча безнең икенче урында Абдуллина Сахира Гариф кызы, Мөслим районы. Безнең Сахира әбекәебез 70 яшьтән үткән, шуңа күрә безнең ак калфагын шакырдык. Шакта шигү белән вакыт үткәрәдер бош вакытны. Шигү күңелне күтәрә, буш уйлардан арындыра. Хәзер дә мин шигү шигән балаларга, оныкларга барсына да өйләнгәндә, кияүгә чыкканда бармындыр бүләк иттем барсына да. Абдрахманова Фатима Хуснуллах кызына беренче урын бирелә, Оренбург өлкәсе Саракташ авылы. Менә бу эш нәрсәсе белән безгә бик кадерле. Безнең Фатима апа 34 ел укытучы булып эшләгән һәм хәзер лаеклы ялга чыккач, менә аның мендәрләре карагыз әле. Без шигелеш дибез. Без бер урынны бирдек шигелешкә. Ә безнең электән үк татар халкы пешкаклар белән эшләгән. Нинди кисемтәләр калган, уланы әрәм итмәгән. Ә менә безнең апабыз хәзер ничә ел, 4 еллап шушы эш белән шөгыльләнә. Карагыз әле. Һәм аңа чират торып шушы нене алалар. Бу каз мендәрләре. Әйе. Менә козым мәсьәләсе, мен шул чулкига тутырам да, шул чулкины шампунь белән юам. Юам да, 2 тапкыр чакырам да, тышка элеп куям. Җилдә, кояшта ул кибә. Кипкәч, менә шул юнны сүлүгә тутырам. Каз үрдәк каурый һәм канатларыннан эшләнелгән халык кәсепләре эшләнмәләре. Менә бу өлештә безнең күбрәк менә каз каурыйларыннан безнең май канатлары эшләүгә бик зур игътибар бирелде. Каз каурыйларыннан ручкалар ясауга игътибар бирелде, чөнки 1200 ел безнең
бары тик каз каурыларынан язган біз ручкалар белән язганбыз. 19-нчы гасыр ахыры 20-нчы гасырда килеп керде безнең шушындай перолар белән язу. Һәм инде хәзер менә шушы безнең ручкалар килеп керде. Без бирәбез менә бу өлештә Мотугулина Вәсилә Илгиз кызына Арча районы килеп җитте микән ул? Килеп җиттеңме? Ай, рәхмәт. Исәнмесез? Инде без керешәбез каз канатлар алуга. Каз канатларны алган вакытта без аны саныйбыз 12-гә кадәр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Һәм шул өлештән без инде канатны буыннан кисеп җибәрәбез. Менә безнең каз канаты булды. Бу каз канаты безнең инде көндәлектә, элек-электән бик еш кулланылган. Элек инде безнең аның белән идән сиберсәләр, хәзер инде вакытта безнең инде умартачылардан бу канатка бик зур бездән сорау. Чөнки алар умартаны балны айткан вакытта умарталарны йомшак кына итеп шушы каз канаты белән сибереп төшерәләр. Һәм бу эштә без кызыксындыру берничә бүләк булачак безнең. Анда инде безнең Кукмараның зур сәрдик балалар бакчасы. Бик күп алар каурылар. Аларга инде кызыксындыру бүләкләре булачак. 5нче номинация каз һәм үрдәк продукцияләренең яңа дизайн форматта халыкка тәкъдим итү ысуллары. Менә монда безнең хәзер бит без продукцияны җитештерәбез. Гадәттә ничек итеп халыкка тәкъдим итә белмибез. Аны нинди савытка салырга белмибез. Менә монда безнең бик үрнәк күрсәткеч Чаллы институты. Менә алардан 2 урынны да безнең Камыс сәнгать һәм дизайн институты укытучылары Абызова һәм Букина. Менә алар безнең бик матур итеп безгә эшләрен җиткерделәр. Беренче урын Абызова Юлия. Александр кызы, рәхим итегез. Һәм башкаларга да менә алардан үрнәк алырга кирәк. Аларның эшләрен без сезгә куярбыз. Бик матур эшләре бар аларның. Бүгенге көндә безнең мөслимдә эшләгән менә ирек әфәнделәрендә алар менә шуларның эшләнмәләре белән алар тутыралар, эшкәртеп баралар. Бик зур рәхмәт сезгә. Яңа технологиялар нигезендә эшкәртелгән каз үрдәк продукцияләре конкурсы. Безнең инде 3нче урын Гайнуллина Минзәлә Гыйният кызы, Оренбург өлкәсе Переболот районы. Әйдәгез. Икенче урын Зайнуллина Исмегөл Хабиб Рахман кызы. Беренче урын Хамадишин Ирек Шакирҗан улы. Ирек Шакирҗан улы үзе сүзен дә әйтер дип уйлыйм. Яңа технология белән менә безнең республикада каз ите җитештерүнең әле ул иң матур үрнәкләре анда саклана. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, хөрмәттәшләр, милләттәшләр. Мин үзем Мөслим районыннан 15 еллап кошчылык белән шөгыльләнәм. Шуның 14 елын уже каз белән шөгыльләнәбез. Ең беренче башта без башлаганда безнең районнарда вообще казның әсәре дә калмаган иде инде. Без чит регионнардан карап кайтып, йомырка кайтып, инкубаторда башта чыгарып сатып барадык. Аннан соң үзебезгә нәсел казлары куеп, безнең фермаларыбыз бар, иске калган торакларны ремонтлап, 11000 нәсел кушыбыз бар. Шуларга йомырка салдырып, бәпкә чыгарып, бәпкә кинчә сатабыз, аны үстереп, каз итеп суябыз, сую цехлар төзедек, кооператив итеп берләштек. Казчылык бу фестивальнең булуына бик сөйнәм инде мин. Особенно безнең районда булгачтан популярлашырга тиеш, аны безнең халыкның казларын бренд итеп беркетәлсә, алар бик яхшы булыр иде, потому что башкортлар эләктерә сразу,
Ана башкортлар активно действовать итәләр, алар балны уже үзләренең кысымын итеп ләктерделәр. Башкорт балны награк сәнәт итә, чем татар балына караганда. Казның исемен дә, җисемен дә үзебезгә бер китерсәк, бик шат булырбыз. Рәхмәт. Бик рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Күпләп каз үрдәк асраучы гаилә һәм фермерларның туй казларын тере ата һәм ана казларының милли киемгә киендерү бәйгесе. Менә бу бәйгедә без инде башта инде кызык итеп алдылар. Нәрсәгә киендерәбез соң аларны тере казларны? Ул нигә кирәге бар дип. Менә без җавап бирдек инде безнең милләттә нәрсәбез бар, үзебезне китеп алырга кирәк. Без тере казларны да, туй казларын да киендерергә. Һәм шуннан халык шул кадәр кирип китте бу эшкә. Күрсәгез сез казларны фатылар белән ясыйлар, түбәтәйләр кигерәләр туй казларына. Андый капроннардан казлар киенеп килә, шундый кызыклы. Аларны без сезгә бөтенесен әле тапшырабыз. Бөтен дөнья татар конгрессы сайтлары аша да, Акалфакны каша да. Сезгә без буларны барсын да җиткерәчәкбез бу әйберләрне. Һәм өләшеп чыгыз, кабып чыксыннар безнең каз итеннән авыз итеп. Һәм Ханты-Манси Югра автономия округы Советский шәһәре татар автономиясының сердәшләр төркеме безнең иң яхшы каз киендерүче булып чыкты. Ул алар бүген монда безнең карап утыралар. Бүген алар шуңа киләлмибез, 3 көн килергә кирәк безгә диделәр, поезд белән. Ачуланмагыз, без килеп җитәлмибез диләр. Аларны моннан гына сәламлибез һәм бүләкләребезне яңадан тапшырабыз. Безнең 17-18 ноябрьләрдә Ханты-Мансиста зур очрашу була милләттәшләр буенча. Анда безнең Данис Иванович булачак, шуңа күрә менә шушы очрашу вакытында гәдә табып тапшыра алсагыз, яхшы тапшырырмын. Без рәхмәтле булырбыз. Кызыксындыру бүләкләре. Менә бу кызыксындыру бүләгенә килгәндә, безнең менә каз киендерү, пешкән казларны киендерү буенча Баулы районы Татарстан Республикасының бик матур кызыксындыру бүләге. Аннары безнең Нигъмәтҗанова Фаиз Шәмси улы Саба районыннан алар барсында казны да киендергәннәр, ашамлыгында пешергәннәр, бер гаилә авылын җыеп, менә казы мәсүткәр бүтән ялаларны туры китергәннәр. Аннан соң безнең Төмән өлкәсе Ялутыр районының Асланы татар мәдәният үзәге фольклор этнографик тамаша коллективы бик матур итеп, менә шушы каз мәсү турында үзләре такмаклар язганнар һәм үзләре аны сәхнәләштереп безгә җибәрделәр. Алар да монда безнең. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Һәм менә иң безнең күркәм өлеше, Гран-при иясе кемгә булды икән дип уйлыйсыз? Кызыксынасыз инде бөтенегездә шулай бит. Бөтенебез өчен дә кызыклы бер бу Гран-при иясе. Без аны аерым итеп күрсәтербез видеоларын сезгә. Бу 3 буын вәкилләре катнаша. Каз үстерү белән күптән шөгыльләнә. Минзәлә районында. Олар Минзәлә районында яши. Гызамова Хәмдия Гафур кызы. Ул әле электән бухгалтерда булып эшләгән, хисапчы булып эшләгән кеше, бүген аларның әле бәйрәмедә. Хәмдия, әйдәгез, шыгыз бирегә. Һәм үзенең кызы да монда. Менә кызы үзе завуч булып эшли татар гимназиясендә Минзәләдә. Кызының 5 кызы бар. Булар бөтенесенә дә менә аларга самавыр. Аларның шык әле син үзең, Римма. Әнең янда менә васыйгатлы гаешны бер яклап, 2 яклап басыгыз әле. Масканы салып торыгыз әзгенә. Менә безнең җиңүчеләр барсына да бик зур рәхмәт. Һәм инде тагын бер безнең кызыксындыру премиясе Коми Республикасы бердәнлек оешмасы Потапова Ләлә
Кудашева милли мәдәни татар автономиясынан килде безнең. Менә алар да бик матур итеп анда каз белән күрсәтмиләр. Казны ясап булса да алар менә үзләренең бөтен шөгыльләрен күрсәтеп җибәрделәр безгә видеоларын. Һәм барыгызга да бик зур рәхмәт. Бүген менә шушында кадәр килгәнегез өчен. Һәр берегез реакция ясап килеп җитте шушында. Бүгенге көндә безнең Орынбурдан да утыралар, Башкортстанда утыралар, Самарадан да монда, Ульяннан да монда. Менә шушы бердәмлек түгел минем татарның бердәмлеге. Шушы инде татарның бердәмлеге. Теге мин инде йомгаклап, иң беренче тагын бер кат бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Хактан да бүтән елларны без һәр вакытта да үзебезнең авылларда нинди генә өлкәдә булса да шушы казымаларны үткәрә идек. Ләкин менә быелгы берләштерү минемчә инде бу тормышта яңа адым. Аны инде менә Кадир Рәсивне Акал Факаша бик матур гына кирип китте. Хактан да әле без уйлаган Татарстан нигезендә генә җитәкчеләр килеп, хактан менә якын өлкәләрдән килү. Оренбургта дигәндә бит инде 600-700 километр, әле Ульян белән Самар ул кадәр булмаса да, менә шулай килүегез зур ихтирамлы булу өчен без бик зур рәхмәтле. Аллаһ насыйп итсен инде һәрберегезгә дә саулык, сәламәтлек, үзебезнең гаиләләрдә кайгы күрергә язмасын. Шуңа күрә бергә бердәм булып эшләргә кирәк. Алай дигәндә әле бүген 10 ноябрь тагын 4 көн бар әле халык саны нигезендә аның буенча да эшләп алырга кирәк. Сез бик актив, шуңа күрә сезнең сүз үтә. Әгәр дә инде кемнәр калган булса, аларга җиткерергә кирәк. Һәм инде мин менә оештыру комитетына зур бурычлар баглыйм. Менә бүгенге шушы бәйгедән соң милләттәшләребездән фикерләрне җыеп, инде без 2нче елның фестивален, 2нче Каз фестивален казымасын игълан итәргә тиешбез. Номинациялар буенча һәм минем берничә аңа тагын өстәп тәкъдимем бар иде. Менә без инде эшмәкәрләр дигәндә бер караганда шундай дипломнар бирү бик әйбәт. Менә мин монда карадым, бик матур итеп Каз малайының да символы килеп чыккан. Шуңа күрә безгә инде бар нинди дә булса статуэт куйлап табырга кирәк. Аны биргәндә, өстәргә куйганда, киштәгә куйганда ул бик матур, лаеклы булачак. Ансы беренче. Икенчедән безнең Татарстанда һәм бүтән өлкәләрдә кафелар, рестораннар бик эшли. Менә аларны да монда җәлеп итәр өчен кафе, рестораннар арасында milli ризыклар пешерү нигезендә каз кертелгән ризыклар булса, ашамлыклар булса, алар өчен дә бер номинация биреп, аларга да бүләкне биреп, рәхмәт әйтеп, бу инде безнең туристлар өчен, халкыбыз өчен өйдә пешерү, авылда пешерү, буыннан буынга бирү, ул шуннан да әйбәте юк, ләкин безнең шәһәрләрдә яши торган халык күбесе белеп бетермәй, алар арасында туристлар күп. Әгәр дә инде без рестораннарга кирип меню ашып, каз белән булган ризыклар күрсәк, аларны халык сорап алса, менә безгә инде ул алар арасында да бәйге булырга тиеш. Аннары тагын әйтәбез инде безнең азык-төлек министрлыгы, Минсельхоз дип әйтәбез, күп кенә безнең эшмәкәрләр, авыл кешеләре каз алган вакытта яки бүтән кышкырт алганда сорыйлар инде дотация бар микән, нинди мөмкинлекләр бар микән дип. Шуңа күрә менә бу безнең беренче фестивальдән соң мин инде барыбер менә бу булган бүтән таләпләр нигезендә тагын бер кат йомгаклап җыелыш үткәрәбез. Һәм шушы вакытта инде без анда чакырырга тиешбез азык-төлек министрлыгының урынбасарын, кем бу юнәлешне алып баручыны, чөнки алар безгә бик кирәк. Әгәр дә инде азык-төлек министрлыгы үткәрә торган чараларда без бер площадка ясый алабыз икән, казлар нигезендә аны бүтән җитәкчеләр дә, бүтән кешеләрдән ныклап күрә алалар. Һәм инде безгә аңлап бетергә кирәк, менә казлар дигәндә Ирек әфәнде беләдер, безнең ассоциация казлар буенча бар микән, кашкыртлар буенча ясалган микән, әгәр дә хактан да ныклап кирип киткәндә, безгә инде менә эшмәкәрләр, авыл хуҗалыклары, алар Минсельхозга гына түгел, бездә генә түгел, ниндидер ассоциациягә төзелеп, менә бергә кирип китсәләр, шуңа күрә без бүтән якны да карарга кирәк һәм ныклап күтәрер өчен һәрбер җиргә барып җитәргә тиеш. Менә Шавалдан килгән җитәкчебезгә бик зур рәхмәтле. Хактан да инде колледжларда балаларга укытканлыкка, өйрәткән вакытта пешерү нигезендә, үз нигезендә, өйдә, колледжда, рестораннарда, ассоциацияларда, министрлыкларда булса, ул ныклап кирип, аның хактан да татарлар гына түгел, бүтән милләт кешеләренә кирип җитеп, зурлап аны күтәргә була.
Һәм әйтәбез инде, менә без үзебезнең Сабантуйны үткәргәндә күп кенә милләт кешеләре киләләр. Алар әйтәләр, менә сез Сабантуй сез, без дә бит шуларны үткәрәбез дип, менә шулай дип безгә сөйли башлар. Каз татар кешенең генә түгел, ул күп милләтләрнең төп кышларының берсе. Аларның да бар. Әгәр дә инде соңыннан алар да кирип, менә безнең бу каз өмәсе бәйгесендә катнаша башлыйлар икән, урыслармы, чуашлармы, мордвалармы, бүтәннәрме, башкортлармы, украинецлар без аларга зур рәхмәтле булып, хактан да менә ул кош-корт әле милләтләрне үзләренең гореф-гадәтләре һәм ризыклары белән берләштерүчегә әйләнә. Шуңа күрә әйдәгез, менә бу эшне бүгенге көндән инде зур рәхмәтләрне белдереп, birinci festivalini deb aytamiz. Endi qolmasligida butun bo'lgan fikrlarni jiyib qarab, ikkinchi festivalga endi agarda bizga mumkinlik bo'lacak ekan, Alloh nasib etsa, xalqdan da zo'rlab Müslüm yerində ikinci yılga mana noyabrning o'rtalarında, boshlarında niqlab, xalq jiyib o'tkazamiz deb umidlanib qolamiz. Amin, шулай булсын. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Амин, шулай булсын. Васил Габдулгаевич, сезгә бик зур рәхмәт. Хәзер инде безнең Васил Габдулгаевич юлга чыгып китә. Хәерле юллар. Фаништашып китә, биндәшеп китә. Мин төмәнгә ул крыс качып китә шуңа күрә. Җитәкчебез яшәп китәләр. Шуңа күрә хәерле юлларга, исәнлек, саулык, иминлек Васил Габдулгаевич. Бик зур рәхмәт мөмкинлекләр тудырган өчен шулай әйтеп үтәргә. Хәзер мин Данис Фанисовичка сүзне бирер идем. Фикерләрен безнең Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчесе Данис Фанис улы. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Чынлыкта да менә без Кадир Рәисов белән Васил Гәйш Шехразиевның безнең күрсәтмәсе нигезендә әлеге эшне башлап җибәргән вакытта бер максат куйган идек. Әлеге каз өмәсе менә бәйгесен тулы бер хәрәкәткә әйләндерерлек дәрәҗәдә оештыруны. Менә бүгенге көндә без аны менә башлап җибәрдек. Чынлыкта да йөзләгән видео язмаларны караганнан соң, менә Алия шулай ук Кадир Рәисов белән бергә караган вакытта, хәтта видеолардан да каз исе килә дип карый утыра, менә шуларны бергәләшеп бер фикергә килдек. Әлбәттә, камиллекнең шиге юк. Чөнки менә беләсезме иң нәрсәсе кадерле? Менә әлеге хәрәкәтне башлап җибәргән вакытта битараф булмаган халкыбызның менә һәрбер җирлекнең, һәрбер авыл җирлегендә, район җирлегендә, менә бу эштә олы буын, урта буын бер рәттән яшь буынның катнашуы. Менә һәм биредә дә кемнең килене, кемнең кызлары, менә кем Акалфак оешмасын җитәкли. Менә әлеге эштә алар барысы да бергә булып, менә монда әйтелде эш буын хәрәкәте дип. Ул чынлыкта да буш сүзләр түгел. Бүгенге көндә менә бу эшне безгә яшь буынга җиткерү мәсьәләсе тора. Һәм бу хәрәкәт, һәм бу бәйге бүгенге көндә менә аның форматы да, формасы да минемчә бүгенге көндә бик үзенә актуальлыгын югалтмый. Һәм без моның белән бер рәттән тулы бер индустрияны оештыруда. Һәм татарның менә монда Иргау бик дөрес әйтте. Татарның бренды дигән вакытта каз ул татарныкы. Татар бренды дәрәҗәсенә күтәрү дәрәҗәсе тора. Шуңа әлбәттә сез аны үзегездә бик дөрес аңлыйсыз. Бездә оештыручыларга аерым бер басым ясыйбыз. Бу аерым бер проект. Ул проект гореф-гадәт йолаларны күтәрү мәсьәләсе белән генә түгел. Татарда аерым бер индустрияны күтәрү мәсьәләсе һәм татар брендын дәрәҗәсенә барлыкка китерүне. Чөнки шуның белән дә бәйле. Безнең әгәр дә мендәрләр дип кенә әйтәбез икән, ул килүн төшерү юласы да. Ул мәҗлесләрдә дә, ул өмә, җыен форматы да. Ул безнең халкыбызга хас. Шуңа менә мин сезгә чын күңелдән үземнең беренчеләрдән рәхмәтемне җиткерәм. Һәм әлеге эшнең дәвамлы булып, тулы бер хәрәкәт буларак менә башлап җибәрелде ул. Чынлыкта да менә мин аерым рәхмәтләре безнең татар оешмаларына һәм Аккалфак татар хатын-кызлар оешмаларына рәхмәтемне җиткерәсем килә. Чөнки алар аркылы бу хәрәкәтне җәелдерәбез. Алар аркылы без моны чынлыкта да дөнья күләм татар бренды дәрәҗәсенә аерым күтәрәчәкбез. Бик зур рәхмәт сезгә, битараф булмаган өчен. Һәм инде әлбәттә безнең планлаштырылган иде. Пандемия үзенең чикләүләр, Роспотребнадзор
шикләүләре аркасында без моны менә әлегә бүләкләү форматында бу форматта гына калдырдык. Әлбәттә безнең Мөслим җирлегендә менә Кәдрә Рәисовна да безнең хезмәткәрләр дә барып кайтып, инде тулы бер 3 көнлек программа әзерләнгән иде Ирек абый менә бу сүзләрне дәлилләр. Киләсе елга әлбәттә без үзебезнең планлаштырган форматта уздырачакбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Таныш йөзләр барысы да менә әлеге хәрәкәттә булганыгыз өчен барыбызга да саулык, сәламәтлек, уңышлар телим. Зур рәхмәт. Киленнәрегезне, кызларыгызны гел алып килегез. Бик зур рәхмәт Данис Саныч. Хәерле юллар сезгә. Юлчының юлда булуы хәерле. Без киттек. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә без бу эштә Бөтен дөнья татар конгрессының эшмәкәрләр белән эшли торган безнең комитеты бар. Аның җитәкчесе Фәрит Уразаев Яткар улы биредә. Хәзер сүзне аңа бирәбез. Әйдәгез. Беренчедән, чыннан да барыгызга да бик зур рәхмәт. Siz җибәргән материалларны карап чыкканда барыгыз белән дә танышу сәбәпле барыгызны да һәр күреп танып беләбез. Мен нәрсәне әйтергә теләр идем. Бүгенге бу мероприятие башланды Чишмә җырыннан. Чишмә җырыннан. Татар халкында әйтем бар шундый. Су сиңа ярмәсә, син суга яр ди. Татар халкы. Чишмә, елгалар, безнең авылларыбыз, гореф-гадәтләребез, каз-өмәләребез барысы да шуның белән бәйле. Су юлыннан башлап, Киек каз юлына кадәр татар кешесе бу теманы шигырьләргә, җырларга, биюләргә кертеп калдырган. Һәм аны үзенең гореф-гадәтенә әйләндергән. Һәм бу гореф-гадәт 1000 еллар дәвамында хәрәкәт булып яшәп килә. Даже бер карашка сәйирдә 30 ел дәврендә без шушы хәрәкәтне күреп алып, аны ниндидер дәрәҗәдә йомбаклау, бәяләү форматына бүген генә үсеп җиттек. Әлбәттә бу хәрәкәттә 80% хатын-кызлар. Бу табигый. Су символы да хатын-кыз символы булып йөри. Шуңа күрә каз-өмәләребездә безнең әниләр, әбиләребез, балаларыбыз, яшь киленнәребез белән бәйле. Инде бизнесменнарга килгәндә, Аллага шөкер, татарлар арасында бик күп бизнесменнар бар. Каз үрдәк үстерү юнәлешендә, Россия күләм дәрәҗәдә. Шуңа күрә әле бүген безнең Ирек әфәндә генә арабызда. Мен уйлыйм, бу хәрәкәткә ир-атлар да килеп кушылырлар. Зур ярминкәләр форматында узганда, символына килгәндә каз өмәсенең. Сез анда күрәсез, символны бирегез әле, каз өмәсе символы. Анда Ак елгасы символы төшерелгән. Штрих-код, ул Мөслим районының штрих-коды, менә ас полюше. Ак елгасы Мөслимдә менә шулай сыртланып агыза. Һәм Мөслим районында бу штрих-код итеп алынган. Бренд итеп алынган. Менә шушы Ак елгасы буенда Кояшлы Ак дигән зур парк төзелгән. Ял паркы. Менә шул паркта киләчәктә безнең каз-өмәләребез узыр. Менә бу штрих-код Ак елгасына казның очып килеп төшүе, ул бик символичный әйбер. Шуңа күрә хатын-кызларыбызга карап мин әйтер идем. Бу хәрәкәт татар халкының алтын хәрәкәте. Золотой движение, женское движение. Сезнең барыгызга да саулык, сәламәтлек, тормышыгызда бәрәкәт һәм уңышлар булсын. Рәхмәт. Тагын кызлар берничә генә фикер өстәсем килә. Менә канатларын кире күрсәтәле ул символны. Фәрт Яскарыч әйтеп бетермә дигәнем, менә шуңа. Без моны белергә тиеш. Менә безнең түбәтәйле каз бит инде. Билгеле татар казы. Канатлар һәр ягында 12 шәр. Менә сез ишеттегезме? Идән себерә торган өлешендә 12 канат булырга тиеш дип әйттеләр, әйме? Менә 12 канат. Бу 2 ягы 24 канат 2 ягында. 24 сәгать эчендә 12 айда ел буе каз безнең кулланышта дигәнне аңлата торган символ. Менә сез моны белеп торыгыз. Аты нәрсәгә микән мондый каз? Нәрсәгә микән булай дип ясадылар микән аптыратырмасыннар. Һәр кеше
үзенең кая катнашканы, аның символы нәрсә икәнен белергә тиеш, аңларга тиеш бу турыда. Килештек? Отаказ булырга тиеш инде. Әйе, түбәтәй булар сүздә юк, калфак кимәм бит. Менә шуңа күрә безнең гаиләләрдә һәр вакыт иратлар баш булырга тиеш. Без сезнең белән татар хатыннары иратлар баш булган гына гаилә, төпле гаилә булалар. Хатын-кыз матриархат килеп керде икән гаиләгә, ул инде төплелек югала. Шуңа күрә безнең монда бик күп әйтемнәр бар. Менә ата-каз ничек итеп каршы ала, ана-казны бәпкә килеп чыкканда. Ничек ата-каз биеп каршы ала. Ничек сез бөтенегез дә авыл кызлары беләсез. Бәпкәләр янында ул ничек биеп тора, ул ничек шатлана. Аннан соң хәтта хозяйка булмаган кеше, йорт хуҗасы булмаган кеше ипи салырга барабыз икән, ул безне шукый башлый. Ул шул кадәр бибиләрен саклый. Безнең гаиләләребездә шулай булырга тиеш. Ир канат астында без хатын-кызлар ир канат астында яшәргә тиеш. Парлы булырга тиеш һәр вакытта. Менә безгә бу әле табигатьтә була торган, шул илаһи дип тапкан безнең казларыбызда, безнең гаиләләргә ничек үрнәк. Әгәр дә без карыйбыз икән ныклап менә шуларга, шуларның табигый сайланышта, табигый үзләренең ничек бәбиләрен тәрбияләүе һәм безне якын китермәүләре, аларның бит менә шул сак астына алуы. Менә мин телим, менә аккошлар гаиләләре кебек, үзебезнең казларыбызның гаиләләре кебек, парлы гаиләләр һәр безнең гаиләсенә. Һәм инде караулы, ныклы сак астындагы гаиләләр. Ныклы әти астында, ныклы ир кулында без булырга тиеш хатын-кызлар. Безнең хәтта кызларыбызны да шулай итеп үстерергә, малайларыбызны да. Чөнки меңәр без сезнең белән исәбен алдык. Регионнарны әйтмим дә, Татарстанның районнарында да меңәр 35 яшьтән 50 яшькә хәтле бер дә өйләнеп карамаган, бер дә кияүгә чыгып карамаган кызлар. Уйлап карагыз сез, меңәр. Хәзер әйтәбез республикада 24 картлар йорты дип. Киләчәккә ничә булыр микән? Район саен 24 кенә дә була алмый, аннан да күбрәк. Өйләнешмәгән, кияүгә чыкмаган кызлар, егетләр кемгә кирәк? Әниләр дә үлеп китә. Туганнарның үз гаиләләре, үз бер шул мәшәкатьләре, үз балалары. Менә шуңа күрә без менә бу әйберне, бу тәрбияви ысулларны без бөтенебез дә үзебезнең кызларыбызга тапшырырга тиеш. Кайткачтында монда сез Аккалфакта күбегез. Без мыларны яшьләребезгә дә, балаларыбызга да, оныкларыбызга да балалар бакчасы яшеннән үк кертә башларга тиеш. Әгәр дә без шул яшьтә кертмибез икән, соңарабыз яңадан. 12 яшь тулгач инде аларга шулай бул, булай бул дип өйрәтүнең мәгънәсе юк, алар әйтәләр. Әбекәй, әни, мин үзем дә беләм. Менә шул салырга кирәк менә бу баш шәрәфләренә 12 яшь тулганчы ныклап. Парлы булырга тиеш, кияүгә чыгарга тиеш, хатын алырга тиеш, гаиләле булырга тиеш, балалар үстергә тиеш, шәҗәрә өчен үзегезнең нигезегезне, сезнең әгәр дә исән сау үзебезнең менә шушы нәселебезне дәвам итәбез дигән менә шушы шартлар үтәлергә тиеш дип. Менә ул каз өмәләре дә, шушы гореф-гадәтләр йолаларыбызда да бөтенесе дә менә шушыңа барып ялгана, шуңа барып тоташа. Салкын шишмәләргә кайтам әле, салкын шишмә мине сагынган. Йөрәгимдә нигә ут янмасын, мәхәббәтем шунда кабанган. Сызлап кына таңнар атқан шақта, ақыш қаурилар ала була. Салқын шишмә суын бирсәм дә
yangan yüreğime yar